Yazушыны тауларга тең итүче аның әсәрләре. Язучының бийеклеге дә, аның бөеклеге дә һәм мәңгелектәге урыны да шул әсәрләргә бәйле. Амирхан Геники кебек зур әдипләр шал башлары белән биек күкләргә терәлеп торган мәгърур тауларны хәтерләтә. Мин әдәбиятка сугыш аркасында кайттым. Соғыштың башындан ойындың китәргә туры килде фронтқа. Соғыштың нәрсә икәнен әйтеп торасы юк инде. Ул үзлексез үлем, кан, үлем. Ләкин шушы үзлексез кан, үлем аша икенче бер нәрсәне сизәргә тоярга мөмкин иде. Ул да булса кешенең яшәүгә булган омтылышы, өмете, ышанычы, кыскасы яшәү дигән нәрсә үлемнән көчлерәк.